sırrına Qarattın da sıyıp yılmayın Yaktı bulup min akırına Qarattın da hutma sorular Vakıtlı şağına buldu bit Kinetimiz yakışlısı yok gelip Esirlik kadar buldu bit Qarattın da hutma sorular Vakıtlı şağına buldu bit Kinetimiz yakışlısı yok gelip Esirlik kadar buldu bit Qarattın da bulut orasından Şağılıp gide ayının yakısı Yağmur tügel kinet bizning iske Damdım elle bəxit tomşısı Qarattın da utlu sonalar Vakıtlı şağına buldu bit Kinetimiz yakışlısı yok gelip Esirlik kadar buldu bit Qarattın da utlu sonalar Vakıtlı şağına buldu bit Kinetimiz yakışlısı yok gelip Esirlik kadar buldu bit Qarattın da utlu sonalar Kinetimiz yakışlısı yok gelip Esirlik kadar buldu bit Qarattın da utlu sonalar Vakıtlı şağına buldu bit Kinetimiz yakışlısı yok gelip Esirlik kadar buldu bit Akın! Haydi! Ortada kalma! Ana şolay gün sayın könügüler yasasan, üzün nefis, yaş bolup kalırsın. Haydi! Artığa bulmayacağını yem bulunca. Solaşana, digiz al, eyvetle bal. Sen misiniz kurşu? Sen Kurşularımızın vakti bulmadı. İftetandan ilerinde tavır. varsa da kızanır. İger de, kadını da, balası da. Birden bir bala, anısı da sokur bulup dursun. Nişe yıl çiğleneler. Paralı. Bizde balalarımız şitilden kaytkaç. Onu bizning künetini sokur usmir yanında buluğun uşatırlar mı ki? Kuşatırlar. Demek biz ana mihribanlığı ittirip üstürgendiz. Rahmetullah'ın Elfinur'u Marjan Jingi bilen hemen ışık aldığında silahkenler. Kamilleri, kurşuları bizning öz balaları tug'ilgan. Sen jiyasın bütün gayretini. Kamil taş atası, kılkıda gadetli ne kanı kışı geldi. Haydi ciddi, gittik fiziret yasara. Bu tavuk durma. Ne var değil mi? Haydi. Bak. Татарстан Республикасы гидрометеорология һәм әйләнә тирә мөхитне күзәтү идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, иртәгә дүшәмбе 18 май көнне алмашынучан болытлы һава көтеләчәк. Төндә республикабызның көнчыгыш районнарында кыска вакытлы яңгырлар, көндез явым-төшемнәр. Төньяк-көнбатыштан талгын җилле. Температура төндә 2 градустан алып 7 градуска кадәр җылы булса, көндез исә температура 12 градустан алып 17 градуска кадәр җылы булачак дип вәгъдә итә безгә синоптиклар. Яңа Гасыр радиосы. Hürmetli radyo tınlaучылар, студиябыз сәгатьләре 2 туларга 10 минут барлыгын күрсәтә. Мин Айгөл Хәйруллина сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип бүгенгә саубуллашам. Ял көннәрегез матур өчен, күтәренке рухта үтсен. Сәйфән. Камил! Камилдер! Қолы
бит. Кана салсын. Сакланып йөр дидим мен сиңа бит. Әнә тоғын әни шупшарларын мында жиып салган. Әйдә кулыңны бәйле. Кирәкми, кирәкми. Фу, кире беткән. Мин аңа яхшылык дилим. Ул кирәне. Нишләп соң син шылт иткән сайын безнең өйгә йөгереп керәсең? Ярдәм кирәктер дип уйлыйм. Синең ярдәм итүең кызганудан гына. Кызганмыйм, мин сине кире беткән. Кызганмыйм, җәним генә. Жәлләмәдә. Әйдә, җыештырырга булыш әле. Ату әни кайтса, тагын гауга башлана. Ну. Нәрсә? Эш тагын барып чыкмадымы? Нәрсә диде профессор Федоров? Болмай дейді. Сетчатка к восстановлению не подлежит. Шошамыйды булар белән. Сен мындан 8 ел элек шашкан идең, Гүзел. Молчи. Үкерме! Укырмыйм да, тикермим да. Еллар үтеп бара торгач, картайсам да. Үкерем чыгып битсә, хәлдән тойсам да. Күңелем минем япь-яшь калыр. Һич картаймас. Җаным көчле булыр, хәлдән тоймас. Җырлый-җырлый үләрмен мин. Үлгәндә дә. Дәшми калмам Газраилне күргәндә дә. Без китәбез, сез каласыз дип җырлармын. Җәсәдемне туфрак белән күмгәндә дә. Бер. Чыккансың да. Баланы табынга дәш. Үзең чакыр. Карал хатын. Сен ортыгын кыламыйсың икән. Синең алдыңда мин дә Камилдә гаепле түгел. Синең бу кыланышларың хәттин ашып бара түгелме соң? Туйдым мин бу хәлләрдән. Я мин шартлыйм, я син, я дөнья шартлый. Без китәбез, сез каласыз дип җырлармын. Җәсәдемне туфрак белән күмгәндә дә. Ulan, Kamil. Haydi oşarga çık. Әнең тәмле ризык пішірген. Не болды ulan? Күзләрің неге дымлы? Берни дә булмады, әти. Булай гына. Әти, Уlan. сез нишләп һәрвакыт ызгышасыз да талашасыз ул? Минем аркамдамы? Син нәрсә, ulan? Әнең эштән арып кайткан. Әйдә, алайса аш суына. Әнең тагын ачуланыр. Әйдә ул. Әйдә. Бу минем тәлинкәм түгел. Тагын кем тәлинкәсе инде? Бу зәңгәр шәшәкле тәлинкә. Әтинеке бит. Хәзер ул, хәзер. Я Алла. Минем Каян тәлинкә. беләсең инде син аны, зәңгәрме, кызылмы? Кайсысына салдылар, шуннан аша. Сайланып утырма монда. Менә бит минем тәлинкә. Кызыл шәшәк төшкәне. Тагын шушы гөмбәме? Беләсең килсә, гөмбәдә иткә караганда калория күбрәк тә. Güzel canım. Gümbeде kalori kübrek bulsanın buğra aşar idi. Avulga fermaga düşüp sarık buğup yürmesiydi. Ә мин гөмбә ашын яратып ашыйм. Өстәмесең тагын. İşte biraz. İyi oğlum tuttun bir.
Kırkul. So'qma balaga. Sıkmadım, yine tırttım gına bit. Men sana necha martaba aytdim, bola o'shaganda stol yonidan ketma dedim. Niksini kurmagan ki şişe tutuna. Nesi solib bermagach bola ishlasin. Niksini uzun salmadın, yanında oturasın Men be. sana necha martaba aytdim, shu sharning o'rnini o'zgartma dedim. Aybining o'rnini o'zgartganini bola qo'yam bilsin ani. Niksini uzun o'zgartmading. Bitti xotin. Dashma. Rahmat ati. Rahmat ani. Nima bo'ldi? Şulay. Xotin so'zi bilan yurgan shupiragir sumalali jonga bo'yalib biti. Ivana bor, tintir. Nekriz alashdim tili chapda. Nik tingladim. Ordım. Üzüldüm sokar bana. Avrum bilir gibi buladım. Bizi de kurtarıydı, bizi de kurtarır. Sen Sapa. Sen misiniz? Sizde kılsu gümbe var mı? Kılsu gümbe? Nesege son sana kılsu gümbe? Ağırtığın var mı ne? Kullanabilesin misin? Onun bitmeni barmağı bakşı hatlığı nesi de hele ne hatlığı jiydi? Bilem min apa, o'zimda farmatsevt etmeyim. Erim ko'ptandan beri ukka avru bilan shirliydi. Mana shuni qarab olmoqchi edim, bo'lishmasmikan? Saq bula kurtulku balaqayım. Darı işin bulgaç birem. Menim mında kichkina bankada o'zim ishingina degani bor ya. Tulku ul ishsiz tugul. Turing. Foydası desin. Amin, shulay bo'lsin. Kamil! Kamil, tabun hazır, oşarga çık.
Әйдә, кел. Кел, Камил, отыр. Мен хәзер эшкә барып кайтам. Атаң йоклый, син аны уятма, яме, ул бик арган бишара. Менә син яраткан гөмбәне кыздырдың. Син аша, үз тәлинкәңә салдың. Шуннан да бу минем тәлинкәм икән. Әллә син чынлап та күрәсең инде, Камил? Юк, мин үз тәлинкәмне кызыл чәчәклесен генә таныйм. Аша. Бигрәк шәп булган бу закуска, а? Әне, шуннан да бүген тәмле булып чыккан бу. Рәхмәт, җәмә. Аша. Тагын бераз истейме соң? Өстә, бәрәңгесен дә сал. Салам. Син аша гына. Мин гөмбә яратам шул. Ярар, атаң торгач, гөмбәне үзе жылтып ашар. Мин киттем. Сау бул. Әти. Улым. Нәрсә булды, улым? Кысасым килә, эшем авырта, әти. Нәрсә ашаган ең, улым? Бәрәңге белән гөмбә ашаган идем, әти. Гөмбә. Хәзер, улым, хәзер. Хәзер, улым, хәзер. Улым, хәзер барып җитәбез, улым, түс. Эшем авырта. Кем бар анда? Мин йоклыйсың дип торам. О, кер әйдә, кер, уз. Утыр әйдә, утыр. Мин сиңа күчтән алып килдем. Ой, рәхмәт. Ну, ниләр бар соң анда? Рамил абый, Хафиз абыйның улы сезнең аста 6-да яшәйде бит. Балконнан егылып төшкән. Исерек булган диләр. Каты жыгылганмы? Үлгән инде ул. Капкара кан эчендә ята иде. Бишаракай. Анда хатыннар кытылды инде. Кытылды диләр. Ул кутылды микән? Ата-анасы кутылгандыр. Син нигә җырлыйсың анда? Курыктым. Кимнән? Рамил абыйны күргәчме? Юк, син агланып бүләрсең дип курыктым. Мин үлгәннән ни була инде? Алай диме. Үлмәдем бит. Үлгәндә калдың. Әни әйтә, тагын бер 10 минутка сыңгал калган булсалар, кире кайтарып булмаслык процесслар башлана иде ди. Нәрсә соң ул кире кайтарып алмаслык процесслар? Гөмбә агуын канга сеңеп, баш мин җимерә башлый икән. Кеше исән калса да, я хәтерсез, я яксыз кала икән. Анда гөмбәнең агуы тәнгә бик тиз итеп тарала. Ярый әле әтиң скорый чакыртып тормаган. Нигә?
Скорый келгенше сен бәлки өлген де болар едің. Әтең сені алып больницаға шапқан. Өлген болсам яхшырақ булар иде дә. Олай деме. Шуны белгән булсам, мин гөмбәне күбрәк ашаган булыр идем. Үзем дә котылыр идем, барсын да котылдырыр идем. Нигә бер сукыр бала өлгәннән ни булсын инде? Олай деме. Нигә? Олай әйтергә ярамый. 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 Ләкин мин әйтәм. Әйсән. Бер җырлап җибәр әле. Җырла, җырла. Яратырга килдек без бу җиргә, яратмаган йөрәк янылмай. Янылмаган йөрәк, йөрәк түгел, янылмаган йөрәк, кирәк түгел. Яратмыйча безгә О, монда нинди гала концерт бара. Бу хастахана, театр түгел. Хәзер миңа укулар ясарга кирәк. Ярар, Камил. Мин киттем. Сәламәтлән. Мин әле тагын килермен. Мине тиздән чыгаралар. Доктор әйтте. Өйдә очрашырбыз, Ләйсән. Шагыйрь Шәмсетдин Зәки тумыштан тума сукыр булган. Гарәп шагыйре Мәгари дә сукыр туган. Ләкин алар икесе дә бик мәшһүр кешеләр булганнар. Улым, қаралым мисияны салып кеттім. Булайыр белән син ярата торган дискалар. Нә тот әле? Син нәрсә? Сөйенмисеңме әле? Сөйенәм, әти. Мин бик шат. Рәхмәт, әти. Әти, Балам, син шундый матур иттереп, улым дип әйтәсең. соңаның нәрсәсе матур инде? Сүз инде. Улым, балам. Матур инде. Балам дигәндә, бигрәк тә. Әллә ничек шунда? Рәхәт иттереп матурлана. Син фантазия улым. Әти, Балам. менә син миңа улым да дип әйтәсең. Балам да дип дәшәсең. Ник соң минем әнием алай дип әйтми? Улым, әниең бит ул шәһәр кызы. Бәлки шәһәр әтиәниләре үзләренең балаларына улым кызым дип әйтми торганнардыр. Юк. Әти, ул мине яратмый. Бу ни дигән сүз улым? Яратмый инде. Соң яратмый дип ул бит инде син алдында утыртып тормас. Син дә мине алдыңда утыртмыйсың. Ничектер үзеңә якын итәсең. Әле һаман ятмадымы ни бу? Ничә тапкыр әйттем, 9-дан соң марш кроватка. Улым, ярый, булайырны иртәгә карарбыз, ярыймы? Ә хәзер йокларга. Баланы син агуларга тырыштыңмы? Тагы нәрсә? Син бит аңа агулын башат. Фармацевт. Аптекарь. Кеше үтерүчесе. Булсасын. Гөмбә шундай әйбер инде. Берәүгә ләгә, берәүгә ләкми. Гаиләләре белән дә ауланганнар бар. Арасында без исән кала. Кем дә каршы. Бургаланма. Баладан кутулырга теләүеңне син миңа ничә мәртәбә әйттең? Әйтсәң соң. Әйткән сүз җилгә чыккан. Магнитофонга язылмаган, шаһитлар алдында әйтелмәгән. Син моны миннән кутылыр өчен сөйлисең. Караны. Нахак яла якканың өчен үзеңне ташкып чыкка барып беләсең. Үзгәрдең син хаты. Син дә үзгәрдең.
Элек миңа кул күтәргәнең булмаган иде. Сиңа кул гына түгел. Болта күтәрсәң дә аз. Кулың кыска егет. Син бер нәрсә дә аңламыйсың. Үзең дә кытыла идең. Мин дә. Дурак син. Мен бит сенен неше тапкыр киттим. Башкага айлансын, бала атасы болсын деп киттим. Сен бит өзүң ялвара мени кире кайтарды. Синең бәхетең өчен ялындым. Кирилді ташлайды. Ол мен сиға да артық ек. Ятим булуында да, суқыр булуында да аның не ғайыбы бар? Менің ғайбым бар мы? Синені қорамағанға, рәнжіткенге ғайыплы. Башқа қатын келерді менен яқшырақ қарар деп ойлайсың ба? Мен аны ялғызым өстірешекпін. Маңа қадар өстірдім бетер. Өлмәдім. Сен бит аны бір тапқыр бақшадан да алмадың. Ondan da, senden de. Әтей, сен менің атам түгілмен? Улам, сен неге ұйықламайсың? Менің атам да, анам да өзімнікі түгілмен? Кім соң менің анам? Кім соң менің атам? Сен тошландық балайдың. Мен соқыр. Мен оларға да сізге де керек түгіл. Мен соқыр. Не ғайбым бар? Мен бір кімге де керек түгілмін. Мен ауыр жүк сізге. Мен сізні ол ауыр жүктен құтқарырмын. Мен сізні құтқарырмын. Мен ятим. Улам, Yarаш kızlar, ben gittim. Tapkansınız üngeddi olsun. Haydi minimir. Selam Kamil. Senin de jilde oturma. Soğunca görürsün. Sen? Сен ғұмырлікке дос болырға антиттің мәм? Иттім шыннан. Мен сен асырымны ашам. Тек бір кімге де айтма, әмі? Yok, bir kimге de etmeyeyim. Менің бұйрықта бұйтан яшысым келмей. Ертен тұрсам да, кешін ұйқларға ятсам да бұйырт меңа өлім жазасы. Мен ғариплер йұртына көшірге тейір. Онда әлі суқырлар йұрты да бар екен. Ләкин ол башқа шәһәрдә, Саратовтамы, Самарадамы. Шыннан. Сен меңа булышырға тейір. Сен меңа булыш аласың дейсен. Мен детдомға көшсем, анда меңа жәннәт булыр. Анда барсы да тегез. Суқырлар да, ғариплер де, ата-анасызлар да. Тек сен меңа булыш, ем. Ләйсен, булыш меңа, зинхар. Зинхар булыш. Yarar. Мен сеңа ярдәмдәргә тырышырмын. Ярар. Рәхмәт, Ләйсен. Сеннән башка минем бер кемем дә юк бит. Рәхмәт, Ләйсен. Мин анда урнашкач,
Сеңа аудио хатлар язырмын. Сен де меңа жауаплар язырсың, яма? Антмы, Лейсан? Ант. Кіші білен 13 жыл бірге ешіп, оның нинди екенлігін білмейін де. Мен bir tane бақытлы итірге тілеген едім. Бақытты біз толы болсын үшін бала керек дейді. Көп мі ялындым, олмай кіші баласын деп. Бәкі ризалаштым. Кім ойлаған менің қатын шындай жинaya түшлей алыр деп. Айда, көтәрі. Қоя бұлай жинасың? Мен сізден кетем. Хайырлы ел. Мен шынлап айтам. Мен де шынлап айтам. Хайырлы ел. Өпкәләмәм, ашуланмам. Артыңнан елап жүрмәм. Шықын енді шында ғарип етімін білін. Мойныңа аса, әне бар. Үйділге сикір. Шында болар сенің бәқітің. Жетті ме жоқ ма сен атылерген қатын? Нәрсе болды индан да тағын. Сұқырттары! Туй бүлегеме де еш қарап еттің. Сабылды ұлан. Мен ялғышқына. Сенің қай ялғышқынайыңды? Тұлтай соқшыма. Менің ғайбым жоқ. Еще тапқайтты мен сен бүлнәңдеріне ұлтыр. Неше білесің енді бұнда? Қинамағыз мені. Қинамағыз мені. Ұлан. Ұлан кешкісін қинамағыз. Парағыз. Қинамағыз мені. Ұлан бей. Ұлан кешкісін Ұлан. Ұлан. Нешексін сен ұлан. Ұлан бей. Ұлан. Не işleysin? Demegi son var. Қарығыз. Ya Allah'tayım. Мен қарғыт қарығыз. Алар мені қинап отыр. Ya Allah. Қарығыз дейшісің. Bu ne hal bu? Не болды сен? Не қиналар бар сені? Қинамайбыз біз аны көрші. Tırnak bilen de şiirkenimiz yok. Ол өзін қиний. Әненің базасын çürük батқан едім де. Шу базы үшін ме? Мені алар кел шулай қиний. Мұны врачтарға көрсетірге керек. Психикасында өзгеріс бар бұл малайның. Милицияға хабар етерге керек. Әйе. Ата-ана құқығынан рахым етерге керек. Әйе. Кетмәгіз. Сіз кетсәгіз алар тағын мені қиний кете көрмәгіз. Siz аны гіл қиырсытасыз. Ашарға да бермейсіз. Бұл гіл мен айселейді. Әйтмін гінейді. Нәрсе сөйлейсің, сөйлейсің. Жалған намайынды шейті Eyde üstadımızga yaralarını beylerden. Eyde. Kabahatler. Neyse gayetimiz. Eyde baktıkları. Bu boşuna ışkınған bu. Vallahi vakıldan yazған. Yaraylı ubrer bizдің başын yarmadı. Әгер де ол қойнары түк білен битіңе баса, пышақ білен шеншісе. Артырма қатын. Мені қалса біздің малай нендедір план құра. Біздің малай? Yok. Ол сенің малайың, менікі түгел. Сұқыр болу жетмеген, жетмесе жүлерде болып шықты. Мен сізден кетем. Хайырлы ел. Әйбірлерімні алам да, ауырларын машина білен келіп алармын. Yolların ақ жейме. Менен құтылырсыз. Мен де сізден құтылырмын. Бек яқшы болыр. Шыннан да бек яқшы болыр. Yollarına ақ жейме. Selam.
Кіші білен 13 жыл бірге yaşап, анын ненде екенлігін білмейін де. Мен біте аны бақытлы етірге тіледім. Тоқталы, сен ұшырашқан сайын шыл бір сөзіме сөйлейсің. Тыңла, мен сені бір ақылды сөз айтайын. Үйленген кіші өт кебек яшаса да, өлгенде кіші хәлінде болады. Үйленмеген мужик яхшы яшаса да, өлгенде эт хәлінде қалады. Аңладың мы? Әйде, шуның үшін ішәбіз қазір. Әйде, өтер. Yok. Ben içmeyeyim. Мен ішем. Beni uyuyacağım alay kötü. Ben gittim. Yarar. Жел да шықты, көршіміз де қойды. İyi sen misiniz kurşunlar? Сәйір ғайлә. Қатыны ташлап кеткәш, ішмей қалған күні жоқ. Аптыраған. Мен аршы көрмеген бізді, ишітмеген бізді. Иштілейді. Бек иштілейді. Анасы шул бишара суқыр баласына күн көрсетмеген еміш. Аны ашатмағанда бұғай. Ташландық бала болып шыққан бет ул Камил. Салған баштан анасы өзі сөйлеген. Соқырда ташландық та болған деген. Я Раббым, балаларыңа көрсетмесін. Аңламасын bu dünyаны. Oğlum, sen ne işlep oturasın bir özün karanlıkta? Ha? Dayı, Oğlum, senden gün sayın orak iyisi kile. Neden kelgen şekilde? oğlum. Keşir oğlum. Mana bunda sen şey. Çıkış, biraz jengil bulup gitesem han. Doşlayayım oğlum, doşlayayım. Söz verem. Bu tanışmayayım. Dayı, Oğlum. benim hani güzeniyem tügül mü dürüst mü? Dürüst oğlum. O senin güzelliğin değil. Ya sen benim ettiğim dürüst mü? Sen benim atam mı? Oğlum. Ben senin güzelliğin oğlum. Güzelliğim. Yani koyturmayken. Senin koyduğun dileysin. Dileysin. Ya sen delisin mi? Sen bir tane yaratasın hadi. Yaratkanındır.
Belki hazırda yaratamındır. Lakin men onun koyduğunu tilemeyim oğlum. Kızgınış. Yani kızgınış. O bit bizden de bakıtsızrak. O bit o'z baxtini izlab ketdi. Balki tovardi. Atay. Sen meni to'g'ri qolganim uchun g'afur etaman. Men Diddomga ketib, o'zimga da sizga da yengilroq ishlarman deb o'ylagan edim. Lekin sen narsa, o'g'lim? O'g'lim. Bu dünyada yaşayamışım, karışıp da жеңу тапмаған yetimlerinin koyaşlı көкләрен қара болат килеп каплаган yetim yazılmış çeşmesinden suları şerge yetim bala gül kimsenep yaşıyor